начиная с самых простых упражнений по армейской тактической стрельбе. Президент Рустам Миңнеханов Казан танк училищесі полигонында өлеш мобилизация буенча алынучыларның әзерлек барышын карый. Ул килгәндә хәрбиләр ату күнекмәләрен камилләштерә иде. Садись, пошел. Плохо поле у тебя. Корал белән эш итү, окоптан төбәп ату, бронежилет, шлем кию осталыгы. Президент хәрби күнекмәләрне карагач егетләрнең хәлләрен сорашты. Салам. Какие заявления не имеем? Не имеете? Как нет? Может, у кого-то есть какие-то пожелания? Кормят вас? Отлично. Все нормально? Питание хорошее. Да, вот по стирке мы сейчас посмотрим, там говорили по стирке какие-то вот. Откуда? Чинов. Полигонның икенче урынында саперлар шөгыльләнә. Президент алар янына тукталды. Ә менә монда яраланучы солдатларга беренче ярдәм күрсәтергә өйрәтәләр. Какие занятия у нас здесь? Оказание первой помощи, оказание самопомощи при ранениях. Хәрбиләр аңа полигондагы эш графигы турында, әзерлекнең ничек оештырылуын сөйләде, инструкторларга рәхмәт әйттеләр. Рустам Миңнехановка да сәламәтлек телиләр. Самое главное болеть вам. Вам главное быть здоровым. Да, всем быть здоровым. Ну, хорошей службы вам. Спасибо. Өлеш мобилизациягә эләгүче егетләр арасында президентка мөрәҗәгать белән чыгучылар да бар иде. Әлмәттән чакырылучы ир кеше хоккей буенча тренер булган. Үзе киткәч, балалар белән шөгыльләнүче калмаган дип борчыла. У меня дети остались там, я их тренировал там, Так, а сейчас никто не тренирует. Можно вот как-то тренировать это где? город Альмейск, хоккейная коробка, Восток. Все, будет Я ее под хоккей. свое руководство брал, а сейчас ушел, там никто не тренирует. Организуем. Ахмат. Президент хөкүмәт вәкилләренә әлеге мәсьәләне контрольгә алырга кушты. Монда полигондагы палатка лагерына керде. Рустам Миңнеханов яшәү шартлары, ничек ашатулары турында сорады. Всегда мечтал с вами встретиться. Оннан соң ул Казан Экспога барды. Монда да хәрбиләрнең яшәү шартларын карады. Җитәкчеләр килгәндә егетләрнең төшке аш вакыты иде. Как вас, боец, нормально кормит? Кормят вообще прекрасно с Альмейска. Президентка штаб залларында эш барышын күрсәтәләр. Танк училищесы җитәкчелегенә Рустам Миңнеханов килеп туган мәсьәләләр буенча хөкүмәткә мөрәҗәгать итәргә кушты. Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы.